Света, можно мне манту? Одну упаковку. Ливашов авылы халкы кибеткә иртәннән йөри, чират юк. Кибет киштәләре дә азык-төлек белән тула. Бөтен әйбер бар, безгә кирәкле бөтен әйбер бар. Без күпләп алмыйбыз, менә мин лично күпләп алмыйм. Кирәк җаракка көн сайын киләм дә алып китәм. Монысы Юеш Көрнәле авылы. Биредәге кибеттә дә чират юк. Шәһәрдән айырмалы буларак халык ярма, токма, шикәрне капшыклап алып куймаган. Юк, алай алган булмады әле. Алай ишеткәндә юк, кеше күпләп җыйганны. Менә районда песоклар кыйбатланган диделәр. Ажиотаж булмады бердә. Бөтен әйбердә җитәрлек, беткән саен алып кайтып торалар. Бөтен нәрсә дә бар. Күпләп алу күзәтелми, но әз генә теге сорау артты дип әйтәсем килә. Халык ничектер безнең бит инде сүз чыкса, халык ала башлый. Безнең поставкалар в основном шул Казаннан, Казан, Чаллы базалар инде основном крутой. Ижевскилардан, Ульяновский, ну, якын тирә районнардан кемгә каян якынрак, бүгенге көндә логистика бәясе артмасын өчен без шулай эшлибез. Алексеевск районында Татарстан кулланучылар җәмгыятенә караган 37 кибет бар. Биредә сатылучы товарларның 30% райпо системасында җитештерелә һәм көн сайын кибетләргә кайтарыла. Прессованный ит була инде. Менә бу формуларга салабыз, кило 200, и пиштә 5 сәгать өлгерә инде. Тәмле була инде. Бик тәмле. Ну, чисто ат ите. Альберт Шихабетдинов Алексеевск районы кулланучылар җәмгыятендә технолог булып эшли. Көн сайын 300 килограмм иттән казылык ясыйлар, аның 20 төрен җитештерәләр. Җитештерү күләме безнең артты, менә бу 2 ел, особенно последние 2 ел эчендә артты. Потому что безнең яңа барлыгын алдык. Яңа кутерны, яңа мясорубка, шприц, яңа барысы итальянская барлыгы. Алексеевскида Coca-Cola Россиядән китә дип кайгыручы да булмый. Монда лимонадны үзләре җитештерәләр. Көненә 7 шешә сатуга чыгарыла. Җәйгә 4000-гә якынлаша. 30 тонна анабыз ята. Шуңа күрә бернинди борчуларга урын юк. ИПСХ безнең ничек эшләде шулай эшләячәк. Алексеевск районы кулланучылар җәмгыятендә көн сайын 2 тоннага якын икмәк пешерәләр. Ул күрше районнарга да, Казанга да китә. Төп максатыбыз иттереп саныйбыз. Эш урыннарын саклап калырга бүгенге көндә. Ажиотаж паникага бирелмәскә. Илнур Хайбуллинны хәзер кайбер товарларга бәянең кисәк артуы борчый. Аеруча шикәр кымына ул 80 сумга җиткән. Шикәр кымын без үзебезнең кибетләрдә 60 сумнан саттык. Кибетләрдә азык-төлек белән өзеклек килеп чыкмасын өчен аны складка килүгә үк сатуга чыгаралар. Һәм складта гел булсын өчен акчаны товар китерүчеләргә алдан ук күчереп куялар. Шундый явруклар белән очраштык. Чөнки буквально 10 көн таман назад безнең поставщиклар товарны под реализация дип әйтәбез бит инде шулай бирәйләр, ә хәзер уже 100% предоплата сорыйлар. Татарстан кулланучылар җәмгыятендә 800 кибет бар, 121 машина азык-төлекне кибет булмаган авылларга да илтә. Алексеевск районыннан Руслан Хуснулдинов, Ленар Хуҗиәхмәтов, Яңа Гасыр каналы.